Исәнмесез. Dünya студиясында кунакта бик кызык кешеләр, алар татар ата-аналары дигән җәмгыятьне оештырып йөрүчеләр. Илсия Әхмәтгалиева һәм Ксения Зарипова. Сез инде ата-аналарның укытучылары да һәм үзегезнең милләтегезне саклаучылар да. Кызлар, әйтегез әле, татар ата-аналарның оешмасы чынында бармы ул? Хәзер соңгы вакытта гөл шалтыраталар. Башка милләтләрнеке бар диләр, ә безнекеләр качан оешыр икән, ата-аналар йоклап йөрми микән? Бәлки алар каршыдыр татар милләтенә, шундый сорашыклар да бар. Аңлатып бирик. Ул кешеләр гомумән интернет челтәренә кермәгән кешеләр бер ахыры Ремзил абый. Безнең интернет челтәрендә, менә ВКонтакте челтәрендә татар ата-аналар дигән төркемебез бар. Безнең анда көненә берничә язма чыгып бара. Без барлык яңалыкларны шунда җиткереп барабыз. Һәм моннан тыш безнең әле үзебезнең каналларда чатларыбыз бар. Ата-аналар өчен зур конференция оештырырга йөрибез ноябрь аенда. ВКонтактеда татар ата-аналар дигән төркем. Мин дә ачып карыйм, яла бирсә керәм, шулаймы? Фейсбукта да бармы? Фейсбукта юк әлегә. Бу төркемдә инде мин ноябрь аеннан бирле, былтыр 17 елның ноябреннән бирле. Мине анда чакырдылар, үземнең шул комментарийларымнан чыгып дип уйлыйм инде мин. Һәм анда аннан соң инде без яңа елдан соң берләшмә буларак аерым контактеда гына түгел, иҗтимагый берләшмә буларак оештык. Һәм анда безнең инде хәзерге көндә 40лап, 50ләп ата-ана тора. Менә шундый үзебез инде без былтыр чараларда үткәрдек, балалар өчен без мастер-класслар, остаханәләр үткәрдек. Җәй көне без конференция үткәрдек, төрле чараларда катнашырга тырышабыз инде. Әмма ләкин безнең вакыт җитми, менә шул вакыт дигән әйбер безнең. Сезнең вакыт үзегезнең балаларыгызны карарга җитмиме? Ә менә бу иҗтимагый эшкә җитмиме? Үзегезнең ничә балагыз бар? Үземнеке минем 4 бүгенге көндә. Аларны сез нинди телдә укытырга телисез? Әлбәттә инде татарча. Егедә бирдергәме, юкмы? Әлбәттә татарча укытырга телим, ләкин менә хәзерге көндә бит инде безнең татар ата-аналарның төп проблемасы менә ишектән чыкты да баланы татар мәктәбенә кертеп бирә алды түгел. Кертеп утырта алмый ул аны, чөнки күп мәктәпләрдә русча укытыла фәннәр. Һәм әлбәттә инде безгә якын тирәдәге мәктәпләрдә генә сайларга туры килә. Яки башка татар мәктәбенә итәсез килсә, безгә мәсәлән миңа шәһәрнең теге башыннан икенче башына барырга кирәк, мәсәлән 1 сәгать яки сәгать ярым. Бу беренчедән ата-ана өчен авыр, икенчедән ул бала өчен стресс. Аны сәгать 6-дан уятып алып китәргә кирәк, анда сәгать 8-гә алып итеп утыртыр өчен. Аның менә шундый мәктәп, татар мәктәпләренең булмавының минусы бар. Мин үзем татар мәктәбе бетергән кеше. Татар мәктәбе бетерсәк тә, без менә тормышта югалып калмаган барыбыз да. Мин мәсәлән әйтмәс идем, безнең рус сыйныфларында укыган сыйныфташларым, мәсәлән, параллель сыйныфларда укыганнар, аерым рус телен белгәнгә генә күрә зур уңышларга ирештеләр дип әйтә алмыйм. Узып китмәделәр инде. Әлбәттә, мин шул ук рус теле факультетын бетереп чыккан кеше, рус теле укытучысы буларак та, ләкин эшләмәгәч инде ул тәҗрибә булмагач авыррак әлбәттә. Илсия, сезнең менә бу оештыру эшендә нинди эш формалары бар? Ярый, ВКонтактеда төркемгә хәбәрләр язасыз. Тагын инде эшләр. Аның бит төрле ата-ана бар. Кайберәүләре бит махсус татар хатын-кызлары әйтәләр имештер. Урысча укытырга кирәк, еге бирәсе бар дип. Шулаймы? Бу дөресеннән дә шундый зур проблема. Бүгенге көндә 10-11 класста ЕГЭгә әзерләнү бөтен корал, китаплары, пособиялары, алар бөтенесе рус телендә. Шуңа күрә безнең бүгенге көнгә кадәр менә татар гимназиясе булып саналган мәктәпләрдә рус телендә укытырга мәҗбүрләр. Чөнки алар татар телендә юк. Ләкин алар инде тырышалар, менә икенче гимназия, мәсәлән, без шалтыратабыз гимназияларга, һәм алар безгә әйттеләр, без татар телендә дә укытабыз 10-11 сыйныфларда, ләкин русчага да күчергә мәҗбүрбез, чөнки ЕГЭ бирәсе бар диләр. Татар телендә булып, татарча да белем алып төгәл фәннәрдән, урыс телендә дә һәм урыс телендә һәм төгәл фәннәрне дә яхшы итеп бирү бердәм урда имтиханы мөмкинме түгелме? Ике теллелек мөмкинме, реальныймы түгелме? Дөресен генә әйткәндә, ЕГЭне татар телендә бирү мөмкинлеген безгә тудырырга тиешләр. Бу безнең хокукыбыз. Бүгенге көндә бу безнең өчен зур проблема. Без менә бу законга каршы көрәштек, ул закон проекты иде ул чагында, әле без аңа каршы көрәштек. Һәм инде ул закон менә көченә керде бүгенге көндә. Һәм инде бала сайларга мәҗбүр. Татар телен укыймы ул, яисә туган тел дәресендә ул рус телен сайлыймы. Һәм инде алар
аларны мәҗбүр итәләр, укытучылар, әйдә рус телен сайла, чөнки син 2 бирәсең бар, син рус теленнән башкалардан конкурентлыгың түбәнрәк була дип әйтәләр. Һәм күпләр балаларын рус теле сайлаталар. Ата-аналар укытучылар белән уртаклык таба аламы? Ата-аналар укытучылар белән уртак тел таба, тапканы таба, тапмаганы тапмый. Кайберләренә кискен генә җавап бирәләр, юк, менә бездә менә только шушылай гына дип. Мәктәптә бит инде хокуклар кемдә? Шул ук ата-анада, укучыда һәм мәктәп коллективында. Сез хәзер бит теге төбәк түгел, компания түгел, федераль үзәк һәм мәктәп үзе. Мәктәп үзе ата-аналарда. Аны бездән башка, татардан башка хәл итеп маташа. Шулай түгелме? Шулай, ата-анада кулында көч, әмма ләкин менә минем баламның хокугы шикләнде дип судка чаба барып бирүче ата-аналар юк. Безнең татарның аның холкы шундый, ул тавышка керергә яратмый. Ул тавыш күтәреп бирергә яратмый. Һәм сез шушы ата-аналарны яклатырга, өйрәтергә, юл күрсәтергә телисез. Әлбәттә, без Менә әле виртуаль оешмагыз бар интернетта. Реаль оешма булсын өчен кая килсеннәр? Сезнең бер телефоныгыз бармы? Безнең төркемгә керсеннәр, төркемгә Башта язсыннар. виртуальга. Әйе. Берәр җыелыш фәлән буламы сезнең? Җыелышлар була, Була, без очрашабыз, менә үзебезнең киләчәктә эшләнәсе проектларыбызның программаларын төзибез. Әле бүген генә менә без конгресста Шайх Разиев Васил Гаязович белән очраштык. Без ата-аналар өчен конференция оештырырга уйлыйбыз. Шулай ук безнең татар ата-аналарының проектлары бар. Ата-аналар белән һәм балалар белән эшли торган проектлар. Васил Гаязович безнең ул проектларны хуплады. Татар ата-аналарының бу җыелышы, конференциясе кайчан, кайда була? Бу 18 ноябрьдә, якшәмбе көнне Казан милли мәдәни үзәгендә булачак. Онда элегр өчен, барыр өчен кая гариза бирергәме, кая җыелырга? Аның өчен безнең менә шул татар ата-аналары төркемендә без регистрацион форма ачачакбыз, шунда килеп теркәлергә кирәк була. Менә шушы ике әйбәт гүзәл ханым артыннан без башка ата-аналардан мөгаен калышмыйча барыр дип өметләнәбез. Илсия Әхмәтгалиева, Ксения Зарипова, татар ата-аналарын җитәкләүчеләр, әйдәүчеләр.